Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Гөлинә Мидхат кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан кытлап, иң җылы теләкләрен аңа яраткан тормыш иптәше Хусаин, уллары Рөстәм, Равил, килене Алина, оныклары Амира һәм Рамзан җиткерәләр. Безнең газиз кешебез Самара шәһәрендә ярты гасыр элек 3нче бала булып туа. Сөекле хатынымны үз итеп, матур гаилә корыбызга да инде 30 ел узган. Шушы вакыт эчендә безнең 2 лашындай улларыбыз үсте. Шөкер Аллага. Улыбыз Рөстәм башлы күзле булып үз гаиләсен кырды һәм безне бәхетле ясап, 2 татлы оныкларыбызны бүләк иттеләр. Тольятти шәһәрендә яшәсәләр дә, мөмкинлекләре чыккан сайын кунакка кайтып йөриләр. Кадерле кешебез гомер буе бик тырыш. Бүгенге көндә дә ул сәүдә тармагында кибеттә хезмәт итә. Өйдә дә уңган хуҗабикә буларак өлгерә. Кызганычка каршы, язмыш ак төсле генә көннәр хәзерләми, кара төсле кайгылар да китерә. Шуңа да инде өлкән абыйсы Наил бу якты дөньяны ташлап китте. Ә менә абыйсы Рафик Самара шәһәрендә гомер кичерә. Безнең кадерлебез бик туган җанлы, бар кардәшләр белән аралашып, яхшы мөнәсәбәттә яши. Тормыш барышында төрле хәлләр булгандыр билгеле. Минем хатыным бөтен гомерен гаиләсенә багышлаган кеше. Гомере ул гаиләнең тамагы тук, үз башы ару, җаны тыныч булсын дип яшәде. 2 улыбызның да ул зур тырышлык куеп кешеләр булып тәрбияли алды. Шуңа күрә мин хатыныма олы рәхмәт укыйм. Әгәр гомер барышында үпкәләткән булсам, гафу үтенәм. Көннән-көн сиңа ныграк гашыйк булам. Торган сайын ныграк яратам. Аллага шөкер, 3 ел сине тик үземә генә каратам. Назлы гөлем диеп иркәләүчем, тормышымда ныклы терәгем. Иркә кыздай гына яшим бүген сине сайлаганга йөрәгем. Улың алтын, үзең әз сүзлесең. Әнкәемә шундый охшагансың. Минем өчен туган бәхетем син, сулар һавам минем, җаным син. Көннән-көн ныграк яратам сине. Торган сайын миңа якынсың. Һәр көн сайын мине гашык иткән мәхәббәтем, утлы ялкын син. Синең җаның минем җаным өчен. Торган сайын ныграк кадерле. Гомеребез ак бәхеттән торсын. Бәхетебез булсын гомерле. Яраткан әниебез, кадерле әбекәебез, без дә сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Һәм бу бишле билгесен язмыш сиңа лаеклы килеш куйган дип дәлиллибез. Рәхмәт сиңа безне бар эшкә дә өйрәтеп үстергәнең өчен. Авыр минутларда бүген дә ярдәм кулыңны сузып, алтын киңәшеңне биргәнең өчен. Оныкларың сине үлеп яраталар һәм әбекәй дигән сүзләрен авызларыннан өзми яшиләр. Кайгыртасың һаман безнең хакта. Яшәсәң дә гомер көзендә. Яшисең син сабыр, тыйнак кына, берни өмет итми үзеңә. Балаларда, инде оныкларда син күрәсең тормышның ямен. Безнең уртак бәхет кояшыбыз, һәр чак изге җанлы әнкәем. Безне уйлап яшәвең дә җирдә, шуңадыр да җаның тынгысыз. Яшәүгә көч, һәр чак өстәп тора синең күңелеңнең җылысы. Кадерләүгә лаек тугры җаның, сиңа якын газиз һәр балаң. Без бәхетле җирдә син булганга. Рәхмәт сиңа, әй газиз анам. Кадерле Гөлинә Мидхатовна, якыннарыгызның котлауларына кушылып, без дә сезгә бары бәхет телибез. Саулыкка төренеп, алда да матур гомер итегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә.
Kadirligine gümürülde Uzun köbüklerini izleme İzlemesin bit birevgine Başkalarını üzüne dinleme Yaşa jirde bugün gideyik Yaşa rahat koyuq bilmedi Gümür bidul bikta gaziz Bikta gaziz Bik kadirligine kim geley Gümür bidul bikta gaziz Bikta gaziz Bik kadirligine kim geley Bir kadirligine gümürünün Unut eli ağır şakların